Үзебезнең илнең машинасы Нива белән бардым. 5000 километрга якын уздым барып кайтуга. Бердә юлда кыйынлыклар китереп чыгармады. Волновахага кадәр меңләгән чакрым араны Илдар Гайсин 3 көндә уза. Машинасы эш кораллары белән тулы, үзенең кулыннан эш килә, кешеләргә ярдәм итү теләге барыннан да өстенрәк булып чыга. Башта беренче көннәрдә, беренче әбиләргә килгәндә ниндидер бер ышанмаганрак төсле туйгылар бар иде. Менә син бер үзең нәрсә эшли аласың, син нинди ярдәм күрсәтә, синең бер нинди материалың да юк дип әйтә торганнар иде. Апа, мен әйтәм, бабушка, мен әйтәм, әйдә посмотрим, мен әйтәм. Башта эшләп карыйк, аннары сез күрерсез. Мен инде шул кул астында булган әйберләр белән төзәтә идем. Әбиләрнең миңа карашы үзгәрәдер. Менә бу йортта эшлим. Бер әби белән бабайныкы. Шәһәр хакимиятендә килгән көнне үк ярдәм итәр якыннары булмаган өлкән яшьтәге ялгыз әби бабайларның адресларын бирәләр. Һәрберсен табып ярдәм тәкъдим итә. Кемнең түбәсеннән су үтә, кемнең тәрәзә пыялалары коелып төшкән, кайбер өйләрнең шартлаулардан соң карар җире дә калмаган. Иң беренче шул ялгыз әбиләрнең җимерелгән йортларын, ишекләрен, йозакларын, электр җиһазларын, йорт җиһазларын, урындыклар, шуның өчен нәрсәләрен көйләштердем. Утка тоттылар. 12 ракета төште анда. Игел яндырып бетерделәр. Ул көннәрнең шомлы бер истәлеге хәзер машинасына элеп куйган Хаймерс ракетасы кыйпылчыган. Илдар Гайсин аны Нивасы яныннан табып ала. Яхшыга өметләнүем саклап йөртте ди ул. Сусыз, эчәргә сусыз дөньяда яшәп булмый. Үзегез төзедегез инде. Үзебез төзүн бөтен бураларында үзем эшләдем. Суның кадере шишмә корыгач беленә ди татар халкын. Җылы сусыз, утсыз, газсыз торган көннәрне ул төш кебек искә ала һәм анда яшәүче халыкның хәлен аңлый. Үзе дә якыннарына шалтырата алмыйча 3 көн телефонга сим-карта эзләгән. Волновахадагы бер кафеда яшәренә бүлмә биреп торалар. Бер ай дигәндә 20 йортта яшәүчеләргә ярдәм итеп туган җиренә кайта. Монда да балта чүкеч кулыннан төшми. Илдарның халыкка ярдәм итүен белеп Яршалы мэры аның белән шәхсән очрашты. Эш кораллары бүләк итә. Иң беренче нейне күрдем, конечно, менә бу аптека. Снаряд төшкән даруханәләр, кибет, йортлар хәзер телефондагы видеосында саклана. Бабасы Бөек Ватан сугышында һәлак булган, яше узганга үзе өлешчә мобилизациягә эләкмәгән. Әнкәй ягыннан бабакай сугышта үлеп калган 44нче елда. Минем үземнең әтием сугышта булган. Аны 17 яшьтә сугышка алганнар. 44нче елда. 50нче елда гына кайткан ул. Яшьләрен озак служит иткәннәр ул вакытта. Вот. Шуңа күрә минем ярдәм итәргә теләгәннең башы менә шуннан башлана. Киләсе елга ул кабат барырга җыена. Ярдәм артык булмый ди. Аның өчен иң кадерлесе әби бабайларның рәхмәте һәм яшь аралаш ягымлы карашы. Инзилә Хөсәенова, Ленар Хуҗа Әхмәтов. Адымнар.